بونغا غني بن عمر ابن عمر خبرته أن مولاة له أتته فقالت bir vaqt aның янына аның элек кулдан аның элекке кулы ягъни элек ул хатын кыз анда аның кулы булган һәм ул аны азат иткән шушы хатын кыз ибн гумар янына килеп әйтә ибн гумар ягъни умар ибн хаттабның малае اشتد علي الزمان وأني أريد أن أخرج إلى العراق минем тормышым авырайды ди. Ягъни монда Мәдинәдә Ибн Гумар бу хәл Мәдинәдә була, Мәдинә шәһәрендә була. Минем тормышым авырайды ди. Һәм шуңа күрә, ягъни көннәрем авырайды, миңа монда яшәргә авыр ди. Шуңа күрә Ирак җирләренә күчеп китәсем килә ди бу хатын әйтә. Кала فهلا الشام أرض المنشر وفي تاريخ المخشر. Шунысы Ибн Гумар әйтә, нигә соң Шам җирләрен булса да сайламаның ди. Күчеп китәр өчен. Ягъни кешеләр җыеласы урынга, кешеләр кире барлыкка китерәсе урынга күчеп китмисең ди инде. Шам җирләре ул бүгенге Сирия җирләре. Бүгенге Сирия җирләре. Сирия һәм Палестина җирләре яме. Һәм монда кыямәт көндә кешеләр җыелачак. Монда кыямәт көндә кешеләр җыелачак. Һәм шуңа күрә Гумар ибн Гумар әйтә, нигә соң Шам җирләренә булса күчеп китмисең, нигә Иракка күчеп китәсең ди. Шунысын дәвам итә, исбири лакаин. Sabır etti jülerdi. Yani Medine'den koşup gitme. Sabır etti jülerdi. Fe inni sami'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Şınlıkta min Allah'ın ilçisinin etkenini işittim. Men sabara ala şiddetiha vel evaiha kuntu lehu şehiden ev şefigan yevmel kıyame. Kim de kim Medine'de yaşap, yani şu Medine'nin ağırlıklarına, kıyınlıklarına tüzüp yaşayken, һәм шунда яшәп, шунда вафат була икән бу сүзләрнең мәгънәсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кыямәт көндә бу кешегә шәһид, ягъни шәфәгатьче булачак. Ягъни ал-Мәдинә ва фи лафзи ла ясбиру ала ал-аваиха ва шиддатиха ахадун илля кунту лаху. Ягъни шуннан соң икенче бер риваятта хәбәр ителә, кемдә кем Мәдинәдә булган авырлыкларга, кыйынлыкларга түзеп яши икән, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişi için hiç şüphesiz kıyamet günde şefaatçi bulacak. Hiç şüphesiz kıyamet günde şefaatçi bulacak. Hem indi bu Medine'de yaşavının fazileti. Medine şehrinde yaşavının fazileti. Şuna göre büyük Rabbimizden soruyoruz. Biz indi şu Medine şehirlerinde yaşayıp şunda indi ahir günlerimizin şunda uzara nasip etsin. Amin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyk.